Милләтамака авылында яшәүче Нурия Низамова бүген үзенең 60 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Юбилярны тәбрикләргә авылдашлары, якыннары җыелган. Нурия ханымны тәбрикләргә район башлыгы Альберт Хужин да килде. Егетләр өчен сау әйләнеп кайтсын. Инде монда мотор иттереп, әле бергәләп аның кайтуын бәйрәм итәргә ясын бергә. Шулай бит инде. Бик зур рәхмәт. Менә сезгә шундый бәләкәй генә ни кулыгызны кысыйм әле бер тапкыр. Нурия Низамова озак еллар район матбугат үзәгендә хезмәт куйды. Ул тырыш, һәр кушылган эшкә җаваплы караучы хезмәткәр булды. Бәйрәм көнендә Нурия ханым хезмәттәшләренең дә матур теләкләрен кабул итте. Нурия апа, сине ихлас кулында шушындый матур юбилең белән тәбрик итәбез. Шуннан да бүгенге шушындый вазгыятлы тормышта сиңа иң мөһиме сабырлык, сәламәтлек, әле менә Раби белән тигез булып шушы матур дөньяларыгызда исән-сау булып, әле кызларыгызның, оныкларыгызның бәхетләрен күреп исән-сау яшәргә насип булсын. Бүген көндә Нурия ханымның улы махсус хәрби операциядә контракт нигезендә хезмәт итә. Райондашыбыз әти-әнисен үзенең матур хәбәрләре белән сөендереп тора. Минем улым махсус хәрби операциядә контракт белән хезмәт итә. Аллага шөкер, хәбәргә чыгып тора, хәлләрне белеп тора. Безнең район җитәкчелеге дә безнең хәлебезне белеп, һәрвакыт кайгыртып тора. Без аларга бик рәхмәтле. Бәйрәм уңаеннан бирелгән чәчәк букетлары белән бергә улының да котлауларын, сөенечле хәбәрләрен кабул итте Нурия ханым. Күкләребез аяз, илләребез тыныч булып, әле тагын күп юбилейларны улыгыз белән дә каршы алырга насип булсын сезгә. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.